Элегрәк бүләк җыючылар ат җигеп арбада барганнар. Бүген аның урынына техника килә. Кибәк Иле авылында ул мотоблок. Җирле фольклор ансамбле солистлары аны төрле төстәге тасмалар белән бизәгәннәр. Сөлгеләр белән символик кылга да йөртәләр. Өлкәннәргә балалар да кушылды. Алар үз техникаларында йөрделәр. Без әти белән мондай арба ясадык. Менә великарны украшли. Мы собираем на Сабантуй подарки, то есть полотенца. Нет, не первый раз, настроение хорошее. Очень нравится, это классно. Электән килгән гырыф гадәт Сабантуйына сөлге яисә инде берсенә җыю йоласы бар. Шул ук йоланы безнең Кибәк Иле авылында да ул сакланып килә. Бик күп еллар инде дәвам итә. Хәзер без бүген шул йоланы дәвам итеп, рәхәтләндереп, зур бәйрәм ясап, авылыбызга сөлге җыярга чыгабыз. Безне инде монда һәрбер йортта көтеп торалар. Һәрберсе үзенең азарынып биргән бүләкләрен, яулыкларын, сөлгеләрен, әтәчләрен биреп безгә, безне матур итеп каршы алып, биеп, җырлап бәйрәмебезне дәвам итәбез. Матур күренеш барысы да авылның үзәк урамында гармун тавышлары астында юл тота. Халык музыканы, җырларны ишетеп урамга ашыгалар. Әлбәттә, буш кул белән түгел. Икенчеләр исә бииләр. Бұл біздің бик зур бәйрәмебез инде. Милли бәйрәмебез үзен Сабантуйбыз. Исәнлек саулык белән үткәргә язсын. Тазалык белән барыбызга да инде авылларыбыз бүтмәсен, бетмәсә шушындай Сабантуйларыбыз бүтмәс дип уйлыйбыз инде беркайчандагы. 80 яшьлек Мәйсәрвәр апа Сабантуй турында шигырьләр әзерләгән иде. Җыр моңнары бәйгеләре белән сабан куеп илдә әйләнеп, кунакларыбыз кайтсыннар, нигә бит кунак булып кына түгел, бөтенләй кайтсыннар дип чакырабыз. Нәти авыллар бетә бит, балалар әз, бөтен яшьләр китә. Аның гаиләсе бәйрәм процессында катнашучыларга тере әтәч бүләк итте.